Ничектер, белмим, бер көн идән асты кошы тышкан, йығылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп йөри табакта, орлы, бирле, һич чыгып булмый, сыйык сөт бит, бата, һич тә табактан ышкынып булмый. Йөри тышкан, йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми, йөридер аркылы, буйга, котылмактан өмид эзми. Тырышмак бушка китми бит. Бираздан соң була уңгай. Бу тышкан шул кадәр йөзгән, куйырган сөттә булган май. Хәзер бит батмый. Тышкан кирелеп майга аяк баскан, сикергән дә табактан ул чыгып үз урынына качкан. И карындаш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт, сөбәт.